Исәнмесез, саумысыз дуслар? Мин Назлыгөл Сөнгатова. Сез Яшьлек тавышы хит парадын карыйсыз. Яз җитте бит. Урамда кар кертләре күп булса да, урамда инде яз ноталары сизелә. Үзгәрәсе килә, ниндидер яңалыклар кертәсе килә. Яраткан җырларны тыңлап канатланасы килә. Сүз уңайыннан яраткан җырлар бу сәгатьтә күп булыр. Чөнки Яшьлек тавышы хит парадын башлыйбыз. Һәм дә җырчыларның язган ничек әзерләнүе турында мин сөйләрмен. Киттек. Әміне алдағы жыршы, яз минем иң яраткан ел фасылым дип бүлеште. Кояш яктырак жылыта башлаганда мин канатланам, яңа җырлар яздырасым, клиплар төшерәсем, гомумән яңарасым килә диде. Сүз кем турында икән? Игътибар экраннарга. Чираттагы резидентыбыз Илнур Юламанов. Әйтергә кирәк, ул кызыклы әле эстрадада булмаган төрле темаларга, җырларга ярата. Һәм шулай ук юмористик видеоларда төшерә. Шуңа күрә яз көне тагын да ныграк үзенең репертуары өстендә эшләргә җыена. Уңышлар сиңа!
yazmıştırmı? Әллә башкаларны сайладым. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәттем мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Ялан мим да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән айнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Җаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Илшат Чаллы егете. Әгәр дә иң яраткан шәһәрләреңне сан әле дисәң, ул икенче урында Мәскәү диячәк. Шуңа күрә бу яз көне бәлкем әле эшләре буенча Мәскәүгә дә барып чыгар. Илшатның планнарын беразына җәмәгать белдек, ә хәзер иҗатына күчик. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Böyle. Зульфия нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Өпкәләтү җиңел, кичерүе авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Аерылулар җиңел, кавышулар авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа беркем түгел. Җиңел, тугрылык авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Алдаулары җиңел, ышандыру авыр. Кайчагында мөмкин түгел. Хыялны җимергәч,
жанарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Aralar üzülgen, ümitler kesilgen, yaşların ümitler kesilgen, yaşların tükengen, hislerin üzülgen. Хыялны җимергәч, җаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, канатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Риманың язга бүтән планнары да эш белән бәйле. Эш шунда ки, Рима үз методикасы буенча вокал дәресләре алып бара. Шуңа күрә яз көне эшләргә, чыгыш ясарга һәм үзенең укучыларына да ярдәм итәргә. Без Римага уңышлар теләп калабыз һәм хит парадына аның иҗаты белән дәвам итәбез. Мөхтәрәм тамашачылар, сез ТНТВ телеканалына ВКонтакте язылдыгыз мәле, тизрәк бирегә кереп ТНТВ телеканалының рәсми сәхифәсен табыгыз. Моңа өстә без сезне үзебезнең сайтыбызда да көтеп калабыз. Инде эфирыбызны алга таба Илдар Идиятуллин иҗаты белән дәвам итик. Ул безнең хит парадыбызны дәвам итә. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне.
булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береннән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Чираттагы башкаруучубуз Валерий Назаров Башкортстанда туруп ижад ите һәм менә инде ничә атналар дәвамында безнең яшьлек тавышы хит парадында катнаша. Ул сездән тавышлар көтеп кала җәмәгать. Үзегезнең тавышларыгызны жәлләмәгез һәм экраннарга якынрак килегез, чөнки без Валерий Назаровның үзен куеп җибәрәбез. Телефонда синең җитди тавыш, эш бетми ул күрешүләр сирәк. Эшләремне ташладым да очтым, яннарыңа мине көткән йөрәк. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачкычлары. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең
Әмді Эдуарда Магдиева xotin-qizlarga xos bo'lgan hislar bilan yona ekan. Eng birinchi ish etib, vaqtim bo'lu bilan men fotosessiyaga borashaqman. Ham birozgina yangi obrazda studiyada ko'rinashaqman deydi u. Demak, Эдуарда Магдиевdan biz yangi qiziqli fotolar kutib qolamiz. Hit paradimizni onun bilan davom etamiz. Tag'in bir rezidentimiz Elvir G'abdullinning turmushidan nendiyroq o'zgarishlar kutiladi deysizmi? Әллә ни kutilmay, barisi da ijod bilan bog'liq. Shunday yangi jurlar yozdirga, turlidan turli choralarda qatnashirga ham akrinab kina Soban to'ylar turida da o'ylarga hisobi. Nega shulay erta deysizmi? Irod kishi borisida oldan o'ylarga tiyish degan fikrda ul. O'shib, men bir ko'z yetishib edi. Әллә ялтып кайтабызмы ish bitkachdan oldu. Nende yol yurtuydu ol? Oğulda iş bitkachini. Yarar, olursa balıkka gittim.
Çaklarda unutabız kıysilerini. İkimiz iki puşmakta uzdırabız kişilerini. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Çiğke qarab, şey işəbiz, arada uyu duman, tatlı balda başı kibik, kaynar şey, salqın sıman. Şunday matur, aylık işler, birge yıldız sanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Süyü kadrin bilip yaşi, uzmasın yalgız kişiler. Bulsun bari aralarda süyülü kaynar kisiler. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şunday matur aylık işler birge yıldız sanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Yıkılmasın ömürler yüylerde yanarlık. Dilleri şükürler aylık günde. Min yaradan sine bilmesin. Min bəxtli eydirlərə Qur'an. Bəxtimə üzlər bilməsin. Anlatmada, sıvıtmada iki yürek arasın. Canlarдағы sağışlarını бақыт нұрлы қапыласын. Қиялны жиміргәш, жаннарны киміргәш, син миңа, мин сиңа бір кім түгел. Юлларда айрылғаш, қанатлар қайрылғаш, син миңа, мин сиңа бір кім түгел. Сине күтіп шыға
Белсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Йөрәк, әти йөрәге бик беткән менә өчен. Тормыш баскычлары барган саен кирәк икән. Яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең. Шундый матур айлы кичләр, бергә йолдыз санарлык. Юкалмас гомерләр, сөюләрдә янарлык. Бу атнабызның төп лидеры Илина Нишева. Ә менә ул җәмәгать календарь буенча яз җиткәнен көтеп тормаган һәм кыш азагында ук кибеткә барып зур шопинг оештырган. Яңа матур киемнәр алдым, инде җылы көннәрнең генә җитүен көтәм диеп бүлеште ул. Булытларда атынып, зәңгәр күктә очасым килә синең белән. Кояш нуры офыкта югалгач, йолдызлар саныйсым килә синең белән. Иртән тон атканын күзәтеп, салкын чишмә суын татыйсым килә синең белән. Икәү кулга тотынып, бу тормышны кичәсем киләге күзгә күз. Кичәрдән башларны югалтып, онытылып биесем килә синең белән. Бөтен галәмгә тик бер кем ишетмәсен дип җырлыйм бу җырымны бердән беремә. Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең, кайнар йөрәгең. Күпме еллар үткәндә яшәрмә хисләрем. Сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең, кайнар йөрәгең. Мөхтәрәм тамашачылар, менә шулай итеп, җырчыларның язга булган планнарын сөйләдем. Инде яз безнең күңелләребезгә дә үтеп керсен иде. Сезнең белән мин Назлы Гөлсөнгатова идем. Исән сау булыгыз.